Форумга Братна кала татар теле һәм әдәбияты буенча укучыларның өлкә олимпиадасы да үтте. Быел анда шәһәр һәм авыллардан финалга узган 12 бала катнашты. Биредә утыручылар арасыннан Казанга халыкара бәйгедә катнашу өчен җиңүчене билгеләргә кирәк булачак. Өлкә мәгариф министрлыгының баш белгече Әлфия Бетдинова егет кызларга зур сынау алдыннан соңгы киңәшләрен бирә, теләкләрен җиткерә. Ашыкмагыз, вакытыгыз күп, 4 сәгать. Нәрсәнедер белмәсәгез, кабат-кабат уйлап языгыз. Өлкәнең Николаев крайны зур Ширекле авылы мәктәбе укучылары елның елында мондый бәйгеләрдә үзләренең төпле белемнәрен күрсәтәләр. Байтак кына приза урыннарны яулыйлар. Аларның бар башка эшләре дә бик күп. Татар теленнән инде калалар, әзерләнәләр. Һәр вакытта нинди кирәк биремнәрне көне-төне әзерләдем үзләрен. Мәгарифне үстерү институтында укучыларның олимпиадасы тәмамланганнан соң, күрше залда өлкә мәктәпләрендә эшләүче татар теле укытучылары белән Zoom аша семинар киңәшмә дә узды. Аның барышында быел да кайбер мәктәпләрдә татар теле дәресләренең кимүе ачыкланды. Башлангыч классларда быел 1 сагать атнасына калды. Ярты сагать татар теле укыйлар, ярты сагать уку дәресләре. Класстан тыш эшләр дә минеке кимеде. 6-7 һәм 9 класста гына калды. Павловка районындагы татарлар күпләп яшый торган Баклуши авылында да хәлләр сөенерлек түгел. Мәктәптәге укучыларның яртысыннан артыгы татар милләтеннән булса да, әби-бабаларының телен балаларга бар тик дәрестән соңына өйрәтәләр. Татар теле предмет бездә юк, бездә родной русский гына. Атан шулай язамыз, заявление язганда родной язык русча дип. Ну аны бездә тик заявление язганда мәтәбез, автобиография язганда ничек язырлар родной русский язык. Татарлар. Ну, шулай никтердер калдырдылар, внеурочка гына. Әти-әниләр хәзер сайлап алу мөмкинлеге булганга күрә туган тел дип рус телен сайлыйлар. Шуңа йөрәгебез әрни. Ничек инде татар баласы туган тел дип рус телен сайлап, рус телен өйрәнә. Нинди генә кыенлыклар булса да, чын мәгънәсендәге укытучылар балаларга татар телен өйрәтүдә вакытлары белән дә исәпләшмиләр. Аларны укытып кына калмыйчан, һәр төрле бәйгеләргә, олимпиадаларга әзерләргә дә җаен табалар. Без шушы әзерлекне инде 1-нче сыйныфтан башлап әзерләнә башлыйбыз. Һәм инде аларга ел саен менә шулай төрле олимпиада биремнәрен инде эшләп, менә шундый дәрәҗәләргә ирешәбез. Менә шунысы шатландыра, без инде олимпиадаларга дәрестән соң да калып әзерләнәбез. Дәрестә дә шулай инде олимпиада биремнәренә басым ясыйбыз. Мәктәпләрдә татар теле дәресләренең кыскаруын, балаларның татарча аралашмавын өлкәдә чыгучы Өмет газетасы редакциясе дә тоеп тора. Узак еллардан бирле балалар сәхифәсе бара. Менә еллар узган саен сер түгел балалар ана телен белүче, ана телендә яза белүче балалар саны кими бара. Шуңа күрә дә инде без төрле конкурслар, викториналар үткәрергә тырышабыз. Менә шулай җәлеп иткәндә инде алар кызыксыналар, диплом алалар. Бу көннәрдә Ульяновск татар автономиясе Димитровградның Тукай исемендәге мәктәп белән бергәләп укучылар арасында 2нче тапкыр Гакил Сагировка багышланган фәнни-гамәли конференциясенең йомгаклау турын әзерләү белән мәшгульләр. Менә бу ел инде безнең онлайн форматта үткәрелә. 1-нче турга инде безнең шатландыра бүгенге көндә 100дән артык эш кабул иттек. Безгә инде Татарстанның барлык районнарыннан диярлек Апас, Буа, Әлки, Нижегамск шәһәреннән, Кукмара районнарыннан, Балтач районнарыннан кадәр инде безгә шундый эшләр җибәрелде. Менә инде хәзерге бүгенге көндә без аларның эшләрен инде нәтиҗә ясыйбыз. Кемнәр инде безнең 2нче турга узалар, алар өчен инде безнең чакыру җибәрелеп, март аенда инде без шушы конференциягә нәтиҗә ясыйбыз. Әлбәттә инде проблемалар һәм югалтулар белән бергә табыш һәм уңышлар да юк түгел. Озак еллар татар мәгарифе системасында эшләүче Әлфия Бетдиновага Бөтен дөнья татар конгрессының татар халкы алдындагы зур хезмәтләре өчен медаль тапшырылды. Алсу Абуталипова губернаторның рәхмәт хатына лаек булды. Ульяновскдан Рамис Сафин, татарлар.